Сәлем кызлар, балалар. Барыгызны да гадәттәгечә тылсымлы әкиятләр иленә чакырам. Бүген мин сезгә бүре белән төлке турында әкият сөйләячәкмен. Төлке бу әкиятта нинди булып тасвирлана, бүре нинди? Әкиятне игътибар белән тыңласагыз, бу сорауларга җавап бирә алырсыз. Әкиятебезне башлыйбыз. Борын заманда бер авылда яшәгән бер карт белән бер карчык. Карт карчыгына: "Карчык, син ипи пешереп куй, мин балык тотып алып кайтам" дигән. Карт бер күлгә барганда бик күп балык тоткан. Бөтен балыгын чанасына төягән дә өенә кайтырга чыккан. Бара торгач, ул юлда бер бөгәрләнеп яткан төлке күргән. Бу төлке үлгән кебек булып ята икән. Карт бик шатланган. Менә карчыкның тунына бик яхшы якалык булды әле бу. Шуннан соң ул төлкене чанасына салган да алга таба китеп барган. Бу төлке тере булган. Ул чанадан башын күтәреп, як-ягына карап алган да, аннан соң чанадагы балыкларны берәм-берәм ташлый башлаган. Чанадагы балыкларны ташлап бетергәч, үзе дә төшеп калган. Карт моны сизмәгән. Безнең балыкчы бабаебыз өенә кайтып җиткәндә, чанасына карамыйча да тизрәк өенә кирип киткән. Кергәч, карчыкка әйткән: "Карчык, мин сиңа бик яхшы якалык алып кайттым. Бар, чыгып кара, чанада балык та күп, якалык та бар." Карчык чыгып караса, чанада балык та, якалык та булмаган. Төлке юл буена ташлап калдырган балыкларын җыеп алган да, утырып ашарга керешкән. Ашый башлагач, аның янына бер бүре килгән. "Исәнме, дускай?" дигән бүре. "Бик яхшы" дигән төлке. "Миңа да балык бирче." "Үзең тот." Мин тота белмим шул." Күл буена бар да койрыгыңны бәкегә тыгып тор. Балыклар үзе койрыгыңа ябышырлар, ләкин бик озак үтер, яме, дигән төлке. Бүре күл буена барган да койрыгын бәкегә тыгып, төне буе утырган. Кышның бик салкын көннәре булган. Һәм бүренең койрыгы бәкегә ябышып каткан. Ул урыннан кузгалып китмәкче булып карый, әмма койрыгын боздан куптарып ала алмый. Ой, бик күп балык ябышкан ахры дип уйлый. Шул арада таң ата, хатыннар суга җыела башлар. Алар бүрене күргәч: "Бүре бар, бүре" дип кычкыралар. Шуннан соң алар бөтенесе бергә җыелып, кайсы көянтә, кайсы таяк, кайсы бүтән әйберләр белән бүрене кыйнарга тотыналар. Бүре сикергәли торгач, койрыгын өзеп, ул артына да карамыйча тизрәк урманга кача. Дуслар, бу әкиятта төлке нинди булып тасвирлана, бүре нинди? Шулай итеп, төлке һәр вакыттагыча барысын алдап качкан. Хәтта усал бүре дә төлкенең ялганына ышанган. Менә шулай, дусларым, бүгенгә мин сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз!